Узган атнаны Саба районы Ылыкибәше авылында истәлекле вакыйга булды. Тыл хезмәтчәннәре һәм сугыш чоры балаларына, шулай ук Бөек Ватан сугышында исән-имин туган якларына кайткан ветераннар истәлегенә һәйкәл куелды. Әлеге изге эшне район эшмәкәре Рифкат Шафиков башлап йөри. Үзенең гаиләсе балалары белән киңәшләшеп, һәйкәл төзүгә иганәчелек күрсәтә. Туган як һәркемнең күңелендә зур урын били. Рифкат әфәнде дә үзенең яраткан Ылыкибәше авылын онытмый. Һәрчак авылдашлары белән аралашып, ярдәм итеп яши. Инде сугышның авырлыгы безнең олабайларга да, сугыштан чыгып балаларга да төште. Бик каты төште инде. Көттәдән уйлап йөридер инде менә шушы сугышта үлгәннәр аларны зурлап искә алалар. Инде гомер буе менә сугышның башына бахырына хәтле сугышкан кешеләр дә кайтып кайсы авыр тән җәрәхәтләреннән вафат булдылар инде. Аларга бигрәк тә авыр тур килә. Сугыштан соңгы елларда инде менә шу авылны якка бастыру, тургызу эшләре аларның җилкәсенә төшә бит инде. Сугыш чоры балаларына да шулай ук сугыш вакытында менә шуларны гел истә тота идем. Мен быел 9 майда халыкка кузгалткан идем. Мен әйтәм, шундый һәйкәл салсак булышырмын дип. Семья белән, балалар белән киңәште, алар котлап каршы алды. Бер атна, 2 атна дигәндә менә тургызып куйдык. Авыл халкының берсе дә һәйкәл яныннан битараф кына узмады. Алар авылга җиңү алып кайттылар дигән исем астында сугыштан исән кайткан батырларның исемнәре теркәлгән. Аларның саны 74. Кызганычка каршы бүген ветераннарның берсе дә исән түгел. Авылдашларын һәйкәл ачу тантанасында кибәчеләр тагын бер кат горурланып искә алды. Тантаналы шартларда һәйкәлнең кызыл тасмасы киселде, мәңгелек ут кабынды. Бу мизгелдә барсы да 1 минутлык тынлык белән илебезгә җиңү алып килгән ветераннарны Бөек Ватан сугышы чорында үзләренең күп өлеш керткән тыл хезмәтчәннәрен 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Һәйкәлне тере чәчәкләр, веноклар белән күмделәр. Бу чара мәктәп укучылары өчен дә мөһим. Бу менә безнең яктан карасаң, беренче инде балаларга бик күбрәк инде патриотик тәрбия биреп бит инде. Һәм инде шушы менә авылдан киткән барлык авылдашларны да искә алу дигән сүз бит инде. Дөрес әйтә дә, бу безнең районда бу мондый һәйкәл беренче әле. Шу авылдан киткән барсында шунда исемнәре мәңгәштеп калу өчен инде. Авыл имамы Айнур хәзрәт Коръән укып, бакый дөньяга күчкән ветераннар истәлегенә дуга кылды. Исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел дип татар халкы юкка әйтмәгән. Авыл халкына килгән кунакларга үзенең теләкләрен Саба муниципаль район башлыгы да җиткерде. Үз гаиләсе белән кыялы кеше. Инде күпмедер еллар әле күптә узмады, чишмәләр булдырып, халыкның күңелен күреп, һәм изге җир, дөресен дә чишмәдән изге бер юк, судан кадерле бер юк. Шул ук вакытта инде безнең шушы тормышка күп көрәшләрен куйган. Беренчедән сугышта булып, һәм сугыш вакытыннан соң аякка басу, аларны искә төшерү, һәм инде киләчәк буынга моннан узган сайын аларны искә алу һәм тәрбия алу ул зур әйбер. Мин әйтәсем киләчәк монда без рәхмәт. Ул күңел белән эшләү ул зур әйбер. Чарада Теләче муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов та катнашты. Ул да үз чиратында Ылыкибәше халкын һәйкәл ачылу белән тәбрик итте. Мондый һәйкәлне беренче күрәм. Бу зур вакыйга тормышның, тынычлыкның кадерен белергә өйрәтә, диде ул үз чыгышында. Бик зур вакыйга, бик зур бәйрәм. Менә бүгенге көндә без инде һәр вакытта тынычлыкны, тормышның кадерен белергә, илдә тынычлыкның кадерен белергә тиеш. Аларны белү өчен безнең балаларыбызга монда бик күп яшьләр, балалар килгән. Аларны күреп, балаларны искә төшереп, җиңүне белеп, шулай үсәргә тиешләр. Бригада бит ул киләчәк туган, аның тормышын теләшәләр. Дәвам итә, ул теләшәләр бик күп эшләр эшли. Аның чишмәләре, аның мотор зоопарклары, башкалары бар. Ул һәр вакытта менә булсын дип, кешегә булсын дип тырыша, күңелен бирә. Аңа бик зур рәхмәт. Һәйкәл ачылу тантанасына авыл халкы күмәк рәвештә килгән. Көн салкынлыгы, җил буранда аларны куркытмаган. Шушындый изге эш башкарды, ышанып та булмый. Авылда һәйкәл барлыкка килү безнең өчен аеруча якын кадерле, ди Тәнзилә Кашаева да.
Дулкынланып, сөйнәп, менә килдек инде бу төшкә инде бүген. Рифкат абыга рәхмәт инде, аны поддержать иткән кешеләргә бик зур рәхмәт инде. Минем менә әбиемнең 4 малае булган. Шулар 4-се дә сугышка китеп, берсеннән Мәскәүгә җиткәнче үк һәлак булган, 3-се сугышка китеп, 2-се үлеп калган. Минем әтием исән саиланып кайтып, шушында хезмәт итеп инде картайып үлде инде. Без шул сугыштан соң балалар инде Безгә дә шуның сугыштан соңгы шурларның авырлыкларын күргә туры килде инде. Ул гел исән сау кайтты, яшьтә ул вакытта инвалидлар бирмәгәннәр бит инде. Яшәгән инде, ничек булдыра алган шулай итеп сәламәтлеген катлатып кайтып. Бик сөйнәм инде, бик авылыбызны шулай зурлап, Рифкат абыга бик зур рәхмәт белән әйтәсем килә инде һаман. Чишмәләр ясатты инде, шулай менә минем уртасына. Аллаһ рәхмәт яусын, әҗер саваплары булсын. Туган авылы Олы Кибәчедә һәйкәл торгызган Рифкат Шафиков үзенең изге гамәлен тормышта шулай тиеш дип кабул итә. Сугыш кырында башларын салган батырларның исемнәре һәйкәлнең мәрмәр ташларына уелган. Дәһшәтле сугыштан исән кайткан ветераннарны да киләчәк буыннарның белүен телим ди иганәче Илмир Әхмәтҗанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе.